Таныш районы Шүрәкәй мәктәбенең 3нче класс укучысы Салахова Таңсылу үзем язган шигырь «Гадел яшәргә кирәк». Капка төбендә балалар уйныйлар, шаяралар, кызып китеп берара үпкәләшеп алалар. Әнигә әйтәм, дигесен, хәрәмләшәсең Гөлсин, әдәпне кире берсен, арттан кала тигерсен. Минем әни директор, дип куркытмакчы Вафа. Мәктәпкә дә алмаячак, кирәк ди анда җәфа. Әни сүзенең әле бу, башы гына бүгенгә. Гаделлек булмаса әгәр дә, уен түгел дә. Гаделлек әниләрдән. Әлдә баралар иде. Ул булмаса бит әтинең чыбыгы тырыш иде. Әнием һәр чак кабатлый. Гадел яшәргә кирәк. Гадел булмыйча яшәгән бәхетле кеше сирәк.